TMTV. Young can never bella. Ma bella? Look how pretty. Quiet. Yeah, right. Oh, no. Bergen. Yeah. Нәфисә бүләк бүләк иттем. Шырын. Дөрес. Бу исәпне башла. Әйе. Анарга аның гаиләсенә. Нәфисә. Сыйфатлы савыт соба, металдан казан таба, Кукмара пичәте белән һәркем мактана ала. Югары сыйфат билгесе Кукмара пичәте белән сугылган казаннар һәм табаларны кибетләрдән сорагыз. Кукмара. www.kukmara.com